Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламен иске кулаткы бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Янгунаев Нариман Ханафи улы каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан Казан шәһәрендә яшәүче кызы Лилия, кияве Марсель, аныклары Эмилия һәм Амир Шамсуддиновлар, улы Руслан котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Әткәебезнең бүгенге юбилеенда яшәгән гомеренә нәтиҗә ясап, сыкланырлык та, горурланырлык та юллар узган икән дип әйтеп була. Аның тормыш китабы артык җырларда җырланганча матур, җиңел узмаса да, ул бер дә авырсынмыйча, уфтанып, сулап яшәми. Язмыш шулай язгандыр ул. Туган якларыннан бер генә көнгә дә аерылмады. Бар гомерен бер җир белән бәйләп, бер эштә электромонтер булып, Ростелеком оешмасында хезмәт итә. Гаилә бәхете, парлап канат кагу шатлыгы артык күп татырга туры килми аңа. Ләкин мәхәббәттә туган ике баласын, әнкәебез якты дөньяны ташлап киткәч, ул бер ялгызы дияргә кирәк, үстереп, аяк өскә бастырды. Олыгайдык инде. Бүгенге көндә әтиебез ике ыныгына кадерле бабакай булып яши. Яратларда анардан яшәсәк тә, без көн саен шалтыратып, мөмкинлекләребез чыккан саен туган ягыбызга кайтып, гомер итәбез. Яраткан кешебез. Рәхмәт сүзләре артык күп әйтергә мөмкинлек тә, вакыт та табып булмый шикелле. Бүген без ул хәлне дөресләп, синең ярдәмең өчен олы рәхмәт әйтәсебез килә. Бел, без барыбыз да сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сөекле әтиебез һәм яраткан бабакаебыз. Без сине чын күңелдән, матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Сиңа ихлас күңелдән бетмәслек дәрт, саулык телибез. Оптимистик карашың белән бу дөньяны һаман да матурлатып, бар тирә-юнеңдә булган кешеләрне шатландырып яшә. Ә бездән исә бары рәхмәт сүзләре генә кабул ит. Чөнки безнең бүгенге матур тормышыбыз ул синең ару-талу белмәүлек аркасында. Бел, без сине нык яратабыз һәм синең белән горурланып яшибез. Әтиебез алтын кеше, сыкландыра бар эше. Ярата аны туганнар, күрше-күлән, бар кеше. Бабакаебыз безнеке бердән-бер, бик кадерле. Мәхәббәт аңа карата күңелдә тау кадерле. Бүген аның туган көне, онытылмаслык бәйрәме. Шуңа аңа юллыйбыз без изге теләк бәйләме. Котлы булсын, матур узсын бүгенге туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга ашкынып килгән көнең. Кадерле Нариман Ханафиевич, бала оныкларыгыз чын күңелдән котлап, матур җырда бүләккә юллыйлар. Бәхетле булыгыз, матур юбилеегыз котлы булсын. Кешем, ул минем әтием, аңлашан, заманча карашлы. Үземнең серләрне әтидән яшермим, һәм белә ул минем дусларны. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Син эшлекле кеше, зирәк акыл көчең, биргән киңәшләрен файдалы. Сиңа күз тимәсен, сыкланам әтием, гомер буе шундый кал әле. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә. Озын гомер телим, бәхетле бул яме, әни белән бергә, гел бергә. Рәхмәт сиңа, әти, шундый булган өчен, ышанычлы кешем син генә.
uzoqqa жетсен. Син яклаучым, минем саклаучым, иң кадерле кешем.